Башкорт телен мәктәптә булдырмаган ничек инде өйдә генә ул булмай бит инде аны нәмә тулынса белеп бетергән. Татар теленә 0,5, әдәбиятка 0,5 калдырылды. 5 ай укыттым татар телен һәм аннан соң мин рус теле укытуга күчергә мәҗбүр булдым. Әлбәттә, бу минем өчен психологик яктан башта бик авыр булды. Ни хөкүмәт, ни депутатлар, ни татар конгрессы бу мыскыллауга каршы хәтта сүз дә әйтә алмады. Бер генә ата я бер генә әсә булга, уны ишетмәйдәр. Уны аңламайдар һәм уның менә һанашмайдар. Җәмәгатьчелекнең төп эше эштә югарыда утырганнарны селкетү. Нәкъ 3 ел элек 2017-нең 29 ноябрендә Татарстандагы төп федерал вәкил дияргә була прокурор Илдус Нафиков Татарстан дәүләт шурасы утырышына килеп, Мәскәүнең урыслаштыруны тизләтүгә юнәлдерелгән зур карарын игълан итте. Республикаларда мәҗбүри урыс теле генә укытыла, аннан кала башка дәүләт телләрен укыту мәҗбүри була алмый, аларны өйрәнү һәркемнең үз теләгендә генә кала. Милли телләрне шулай кимсетүгә каршы нинди дә булса протестлар чыгуны алдан ук кисәтү максатында Мәскәү прокуроры милли телләргә бәйле, аның үз сүзләре белән әйткәндә, канунсыз гамәлләр һәм экстремистик эштәлекле сүзләр кичекмәстән туктатылачак дип тә куркытып куйды. Федераль хакимият милли телләргә каршы шушы адымны ясаганда, димәк, ниндидер протестлар булыр дип уйлаган. Шуңа да прокурор авызына шундый кырыс янау сүзләре салган. Тик Мәскәүнең бу борчулары ахыргы чиктә урынсыз булып, Татарстанда да, Башкортстанда да хакимияттәге милли элита үз телләренә булган әлеге һөҗүмне бернинди тавыш чыгармый кабул итте. Дәүләт шурасы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин гомумән татар телен укытуны ихтыяр итеп, атнасына 2 сәгать кенә калдыруны күз алдында тоткан карар элгесен фикер алышмый гына кабул итәргә өндәде. Ул өндәсә, димәк, шулай була да. Хәтта татар җаны дип саналган депутатлар да кулларын күтәреп, утырыштан чыкканда журналистлар яныннан кача-кача гына узып барышлый, татар теленең престижын күтәрергә кирәк дигәнрәк, әллә ни мәгънәсе булмаган сүзләр белән тизрәк югалырга тырышты. Бүген без менә шушы темага сөйләшербез. 3 ел элек булган һөҗүм, аның нәтиҗәләре һәм ана телен укытудагы бүгенге хәлләр. Минемчә, студиясы кунаклары Эльвира Байназарова Уфадан, Дөнья башкортлары кырылтайы башкарма комитеты каршындагы ата-аналар комиссиясе рәисе һәм Ксения Зарипова. Шушы 3 ел элек булган вакыйгаларга кадәр татар теле укытучысы, хәзер исә ул гомумән Татарстаннан читтә яши һәм хусусый мәктәптә урыс телен укыта. Бу факт үзе генә әлеге вазгыятьнең ни дәрәҗәдә фантасмагорик булуын күрсәтә дә инде. Хәерле көннәр, ханымнар. Хәерле көннәр. Хәерле кич. 2017 елда татар һәм башкорт телләренә ясалган менә бу һөҗүм сезгә нинди тәэсир ясады? Сез аны ничек итеп хәтерлисез? Эльвира ханым, сездән башлыйк әле. Без инде 2017 елда аптырап калдык, ничектер нәмә хаук куеп калган һәм килеп сыкты инде үзебезгә. Үзебез шунда гына аңлай башланып, безнең туган телебезне хаклап алып калырга кирәк. Ничектер ата-әсәләргә хәзер оешыр кирәк, тупланыр кирәк безгә һәм ата-әсә ошо булган калдырган хукуктары менән кулланып калдырга тиеш. Ксения, сезнең очракта Мәскәүнең татар теленә каршы бу карары бигрәк тә драматик нәтиҗәләргә китерде дияргә була. Шулаймы? 2017 елда мин эшкә чыктым декрет ялыннан соң һәм эшкә чыгып 2 ай эшләргә җитешмәдем. Безгә инде бу хәбәрләр килә башлады. Һәм ул вакытта әле мин аңлап та бетермәдем җилләрнең кайсы яктан искәнен. Аңлаган вакытта инде мин ноябрь аенда шушы Иннополис мәктәбендә татар теле укыткан җиремнән 5 ай укыттым татар телен һәм аннан соң мин рус теле укытуга күчергә мәҗбүр булдым. Әлбәттә, бу минем өчен психологик яктан башта бик авыр булды. Ничек булса да инде безгә бу елны башкарып чыгарга кирәк иде. Чөнки безнең артыбызда гаиләбез бар, балаларыбыз бар. Һәм шуңа күрә миңа бу шартларны кабул итәргә туры килде.
Ауыр булса да, елның ахырына җиткердек һәм икенче елны инде мин үземә татар тел дәресләре сорадым. Татар тел дәресләре бирделәр. Әмма ләкин татар тел дәресләре миңа сәгатьләр саны җитте, чөнки безнең мәктәптән бер укытучыбыз гомумән китте. Татар теле укытучыбыз Айнур Замалетдинов, ул Бала Сити мәктәбенә күчеп китте һәм шуның аркасында гына мин татар теле сәгатьләренә ия булдым һәм дәресләремне бик яратып башкардым. Бер ел эчендә бик күп эшләр башкардык без балалар белән. Менә бу сезгә эләккән татар теле дәресләре, ул инде яңа программада калган, әлеге дә баягы шул теге 2+1 дәресләр идеме? Әлбәттә, 2+1 иде. Безнең башлангыч сыйныфларда гомумән ул 1 сәгать калдырылды. Татар теленә 0.5, әдәбиятка 0.5 калдырылды башлангыч сыйныфларда. Югары сыйныфларда инде 5нче сыйныфтан башлап 9нчы сыйныфка кадәр ул 3 сәгать иде. 1 сәгать һәм 2+1 иде. Тамашачыларга аңлатып китик, бу 2+1 дигәне, ул да булса атнасына ансыда әле ихтияри рәвештә бит, әти-әниләр ариза язсалар, атнасына 2 сәгать татар теле һәм 1 сәгать татар әдәбияты дәресе иде. Инде әйтүемчә, сез менә бүгенге көнгә Татарстаннан чыгып киткәнсез. Башкалар нишләде? Татар теле укытучылары, белгечләре меңнәрчә иде бит. Бу хәлләр башлангач та без әлбәттә инде ноябрь аенда мин инде көрәшне башлаган идем. Мин башта иң беренче моны социаль челтәрләрдә башладым, комментарийлар язып, аннары соң мине татар ата-аналары төркеменә чакырдылар. Анда без катнашып, үзебезнең инде социаль челтәрләрдән чыктык. Без башка төрле эшләрне башкара башладык. Бик күп эшләр башкардык дип әйтеп булмый, ләкин без хатлар яздык бик күп җирләргә. Президент Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путинга кадәр без яздык, видеолар яздырдык, җибәрдек. Бәлки безнең бу эшләгән эшләребезнең файдасы булгандыр, булмагандыр дип әйтмим. Без балалар өчен төрле остаханәләрдә оештырып карадык. Әмма ләкин монда бик күп ресурслар кирәк. Бу эш бик күп ресурсларын сорый, кешене, вакытны бик күп ала. Кем булдырала, шулай эшләдек. Бик актив булганнардан безнең Айсулу Галиева, Чулпан Хәмидова, Эльза Набиуллина, без алар белән бергәләп эшләдек. Бу эшләр барысы да җәмәгатьчелек дәрәҗәсендә барды инде. Хөкүмәт ничектер читләште бу эшләрдән, әйме? Әлбәттә, җәмәгатьчелекнең нинди дә булса этәргә өчен барыбер дә безнең власть вәкилләре көтәләр, алар үзләре дә аңлыйлар. Әгәр җәмәгатьчелек сораса, алар бу эшне эшлиләр. Җәмәгатьчелекнең төп эше өстә югарыда утырганнарны селкетү һәм алардан үзе генә түгел, алар белән берлектә аларны да селкетерлек эшләр башкару. Без бу юнәлештә башкармадык түгел, бу эш бүгенге көндә дә бара. Анда безнең бер актив кыз килеп керде апрель аенда, бу Илсия Әхмәтвәлиева, аның исемен Татарстанда бик күп эшләр белә. Ул хәзерге көндә дә бу эшне алып бара. Без бер WhatsApp'та безнең үзебезнең төркемебез бар, анда эш алып барыла бу юнәлештә. Эльвира ханым, 2017 елдан бирле башкорт милли мәгарифендә нинди үзгәрешләр күзәтелә? Башкорт телен туган тел итеп сайлаучылар саны артамы, кимиме? Һәм гомумән башкорт телен өйрәнү хәзер ничек бара? Мына без әле 18нче елда булдырдык бит инде ата-әсәләр комиссияһын. Һәм ошо корылтай карамагында эшләп киләбез. Ничек моны аңлатып китәһем килә инде. Моны бер генә ата я бер генә әсә булһа, уны ишетмәйдер. Уны аңламайдар һәм уның менән һанашмайдар. Шуңа күрә моны җәмәгатьчелек һәм оешмалар ошлай урайһа, ата-әсәләр комиссияһы, комитеты булһа, бергә эшләргә була. Моны әле мисалларда әйтәм инде. Безгә башкорт балалар баксаһы асырга кирәк булаган. Дилектә табылды, ата-әсәләр табылды. Шул бергә инде мәгариф министрлыгы менән һәм хакимият менән райондагы идаралык менән, мәгариф идаралыгы менән бергә, курултай менән бергә һәм бергәләшеп
ошо мәсьәләне без хәл иттек әйтергә була инде. Шу ата-әсәләрнең көсе бар, хокугы бар, әмма тик теләк булырга тиеш һәм оешма булырга тиеш. Менә бүгенге көндә ошо эштә алып барырга була, әмма тик җәмәгатьчелек аша инде. Ягъни сездә Ксения әйткән фикер белән килешәсезме? Җәмәгатьчелек эшләмәсә, маташмаса, тавыш куптармаса, хакимият үз белдеге белән берни эшләмәячәкме? Әлбәттә, был мына Руслан әйткәндә человеческий фактор. Чөнки мына прокуратурага килгән хәлдә лә улар нишәптер 14-нче статья буенча тикшерәләр. Улар оныталар 9-нчы статья буенча, закон об образовании. 9-нчы статьяла әйтелә бит инде, улар мөмкинчелек тудырырга тиеш. Улар уны тикшермәйдер, уны уйламайдыр, улар ничек тә тыярга дигән һәм кайыр вакыт шундый һораулар килеп туа. Ул әлбәттә человеческий фактор, мына шул прокуратура дигән һәм шул прокурорлар килеп шул итеп тикшерә. Аларга ничек кушылган шулай эшләрләр инде. Буңайдан мин сезне бу җирдә бүлеп, тагын шул ук 3 ел элек булган хәлләргә кайтып, икенче бер мөһим вакыйганы искә алып китим әле. Чөнки анысы иң әһәмиятлесе милли телләргә ясалган бу һөҗүмнең башлангычы иде. Ул турыдан-туры Русия президенты Путинга бәйле. 17нче елның 20 июлендә Путин Йошкар-Ола шәһәрендә Русия президентының милләтара мөнәсәбәтләр шурасы утырышын үткәрде. Һәм шунда урыс теленнән кала, башка телләрне мәҗбүри укыту ярамаган хәл дигән белдерү ясады. Озакта үтмәде, Русия президенты идарәсе Баш прокуратура һәм Рособернадзорга төбәкләрдәге мәктәпләрдә урыс булмаган халыкларның телләрен ихтыяри гына укытылуын тикшерү күрсәтмәсен бирде. Менә прокурор Нафиков чыгышы инде телгә алынган чыгыш, шуның нәтиҗәсе иде. Ксения, прокуратура тикшерүләре вакытында татар теле укытучылары яклау китте. Әмма моңа кадәр сүздә татар телен үстерүнең әһәмиятен кабатлап торган хакимият татар теле укытучыларын яклау өчен берни эшләмәде. Ни хөкүмәт, ни депутатлар, ни татар конгрессы бу мыскыллауга каршы хәтта сүз дә әйтә алмады. Укытучылар үзләрдә ничектер берләшә алмады. Вакыт узу белән берәр нәтиҗәгә килә алдыгызмы? 17нче елда ничек эш итәргә кирәк иде сезнеңчә? Бу мәсьәләдә укытучылар беренчедән алар шундый башларына болта белән суккан шикелле булдылар. Алар бу хәлне көтмәделәр. Бу хәлне гомумән әйткәндә, ул вакытта безнең дәүләтебезнең җитәкчеләре дә, Татарстан Республикасының хакимият җитәкчеләре дә миңа калса көтмәделәр. Чөнки безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрифович әйтте, biz barmaqны бирдек, алар безне колны каптылар дип әйтте. Ул шундый сүзләр булды. Һәм бу көтелмәгән вакыйга буларак, укытучылар да бөтен кеше югалып калдылар. Мин үзем дә ышанмадым бу хәлгә. Соңрак инде аңлый башлагач, менә бу төрле төркемнәр барлыкка килде, төрле укытучылар берләштеләр. Әмма ләкин аларның менә бу бөтен берләшкән әйберләр безнең төркемнәрдә сүзләрдән алга китмәде. Берничә укытучы булды, алар үзләренең сәгатьләрен суд аша яклап кала алдылар. Мин үзем дә шул вакытта яклап кала алдым үземнең сәгатьләремне. Әмма ләкин бердәм булып көрәшү булмады. Мин хәтта укытучыларга тәкъдим иттем, әйдәгез эшкә чыкмыйк берничә көн дип әйттем, ләкин минем сүземә колак салучы кеше булмады, бу шулай калды. Менә бу темага тагын кайтарбыз бераздан. Мин яңадан инде Эльвира ханымга мөрәҗәгать итеп, Уфа якларында ата-аналар комитеты бераз активрак эш алып барды кебек. Анда берничә белгеч тупланып, республика буйлап мәктәпләргә йөрде, очрашулар оештырды. Менә аларның нәтиҗәләрен сез ничек бәялисез? Бармы ул нәтиҗәләр гомумән? Бар әлбәттә. Мына без курултай менән бергә килеп чыктык бит инде безнең анда эргәһендә булдырылгач, мәгариф комиссияһы бар анда. Шул мәгариф комиссияһына бергә дигәндә һәм ата-әсәләргә аңлату эшләрен алып бардык. Чөнки хокукын ата-әсәләргә бирелгән, әмма тик улар аңлап битмәйдер. Шул ата-әсәләрнең аңын уята алдык дип әйтергә була, чөнки бүгенге көндә күп сораулар килә һәм күп ата-әсәләр теләк белдерделәр инде башкорт телендә балаларын укытырга.
Менә ул ничек эшләнә ул эш? Сез өйдә нигә йөреп, башкортларны барлап, шулай очрашып, сөйләшеп йөрисезме? Өйдән өйгә түгел. Без ата-әсәләрне җыябыз һәм унда улар менән кәңәшләшү һәм фикер алышу алып барабыз. Чөнки бу бит инде бөтен халыктың эше. Менә ата-әсәләргә алып барып киткерергә менә бүгенге хәлдә һәм уларга аңлаттырга. Аңлаткан хәлдә улар аңлап калалар. Ул әйтәләр, әйдә безгә кәрәк башкорт теле. Башкорт телен мәктәптә булдырмаган ничек инде өйдә генә ул булмай бит инде тулынса белеп бетергә. Башкорт мәктәпләрдә булдырырга һәм садик балалар бакчаларында булдырырга, төркемдәр булдырырга дип теләк белдерәләр күбеһе. Әмма тик ана шуны алып барып киткерер өчен менә хакимият менән артабан мәгариф идаралыклары менән эш алып барыр өчен менә тупланыр кирәк. Бер генә ата-әсәне тагы әйтәм инде ишетмәйдер улар. Шуңа җәмәгать оешмаһы булдырыр кирәк ата-әсәләр комитеты. Улар инде эш алып бара алалар. Без уларга ярдәм итәбез консультацион яктан, чөнки менә безнең юристларыбыз бар бит инде, мөмкин тиклем без үзебезнең депутатларга ла мөрәҗәгать итәбез. Шулай бәйләнештә, бәйле рәвештә бер хәл итәргә тырышабыз. Бу комитетлар Уфада гынамы, я булмаса менә башкортлар яшәгән башка районнарда, авылларда, шәһәрләрдә дә бармы? Мөмкин тиклем бар, әмма бөтәһе лә аңлап китмәй бит әле. Бүгенге көндә күп ата-әсә бит инде ул балаларын киендергә, ашатырга дип җәмәгать оешмаһына көз түгәлмәйдер улар. Күбеһендә гаиләһенә көсөн түгәләр. Әмма тик мөмкин тиклем бергә оешып, бергә кәңәшләшеп хәл итәбез. Ярар, безнең Ксения белән элемтәбез әлегә югалды кебек, белмим ул тоташа алырмы. Әлегә мин Эльвира ханымга Уфадан сорау бирер идем. Бүгенге көнгә менә атнасына 3 сәгать барыбер калды бит. Шуның икесе тел, берсе әдәбият өчен. Телне өйрәнүгә бу җитеп бетмәй әлбәттә, әмма моны инде икенче яктан үзгәртеп тә булмый. Русиядә милли телләрне дәүләт мәктәбеннән кудылар шулай итеп. Ләкин җәмәгать сферасында бар бит әле. Менә сез бу хакта сөйләдегез дә, җәмәгатьчелек тарафыннан басым ясалмаса, хакимият үзе әллә ни эшләргә ашканып тормый. Менә җәмәгать сферасында, җәмәгатьчелек дәрәҗәсендә ниләр эшләп була? Кимендә сөйләм теленә өйрәтү өчен нәрсә кымачаулый, ни җитми? Безнең җәмәгатьчелек бүгенге көндә бергә эш алып бара, хакимият менән барыбыз. Хакимият алдында без үзебезнең талаптарыбызны куябыз. Мөмкинчелек бар, безне ишетәләр дип әйтергә була инде, чөнки бу коралларда без ыңгай рәвештә мәсьәләләрнең осына сыгырга ыңгаен таптык дип әйткәндә була. Чөнки ата-әсәләр менә без бәйләнештә бер-беребезне менән аралашып, нинди мәсьәләләрне күрәбез, шул мәсьәләләрне без кап уртага халык белешәбез дип әйтергә була. Әмма күп төрле конкрет чаралар, мисал өчен, якшәмбе мәктәпләре, мәчетләр тирәсендә курслар оештыру. Улар турында якшәмбе мәктәпләр улар эшләп килә, уларда асалар. Менә бүгенге көндә безнең менә ата-әсәләргә нимә җитмәй, ул балаларга янһүрәтләр җитмәй. Бүгенге көндә мөхит җитмәй, чөнки кайда карама дигәндәй һәмак барбер рус телендә күп алып барыла бит инде. Менә ата-әсәләр тырышалар, ул оештырылган балалар өчен башкорт телендә оештырылган сараларда катнашырга. Улар дип әйтергә була. Ата-әсәләр менән бергә йыелышып, балалар менән күп сараларды үткәргәндә һәйбәт булыр. Менә әле безнең арала өләсәйләр мәктәбе бара, өләсәйләр эш алып баралар. Улар балаларга ендәренә нинди башкорт мөхитен ничек, башкорттың йолаларын алып барып киткергә, ничек үзара өйрәнәләр һәм балаларына ла yetkерәләр. Ягъни шундай мөхит булдырырга кирәк инде тел өчен. Иң алда мөхит, чөнки менә мин үземдән дә алып әйтәм, менә мин телемде үзем дә онытып торам, менә һәркемдә ишетәгез инде миңа сөйләшергә кыен, чөнки мин югары уку йортларында русча сөйләшәм, тышка чыкканда русча сөйләшәм, өйдә генә башкортча сөйләшү чөнки фикер йөрүшүе башкортчаһы югала. Аңлашылды. Хөрмәтле ханымнар, бүген күтәрелгән тема шул хәтле зур.
Шул хәтле мөһим ки, без әле тагын да озаграк итеп сөйләшер идек, әмма вакытыбыз таррак. Сезнең дә башка эшләрегез, гаилә мәшәкатьләрегез бардыр. Бүгенге сөйләшүдә катнашуыгыз өчен сезгә шиксез рәхмәтләр. Мин азакта кыскача шуны гына әйтер идем. Менә бу якшәмбедә илдә аналар көне бәйрәм ителәчәк. Ана сүзе барыбыз өчен дә газиз, мөхәддәс төшенчә. Аналарны кадерләү дөнья җимерелсә дә онытылмый торган изге бер бурыч. Һәрберебезнең анасы булган кебек, милләтнең дә анасы була. Алар нәкъ менә ана теле укытучылары. Безне без иткән татар һәм башкорт укытучылары. Ана һәм тел бу төшенчә, бу бәйләнеш юктан гына барлыкка килмәгән. Шуңа да милләт аналарын оныту, аларны авыр чакта ташлау, үз анаңны онытуга тиң нәрсә. Онытмагыз аналарны. Хәерле көннәр сезгә.